Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхим, Григорий Родионов вафат. Танылган шигырьләр һәм җырлар авторына быел 80 яш тулган иде. Үз вакытында Гәрәй Рәхим Татарстан Дәүләт Советы депутаты, татар матбугатларында эшләде. Соңгы интервьюларының берсен ул Татарлар редакциясенә биргән иде. Анда ул татар теленең башка телләргә йогынтысы һәм киләчәге турында сөйләде. Гарәпләрдә, гарәп илләренең беренчесендә закон бар, махсус закон. Шит tillerden kirgen sözlerini faydalanırga mı yok mu degenini zakon ravuşunda sudyalar karaylar da bu sözünü kirtirge arayı mısın kirtirge yaramı degen karar çıkararlar. Hem sözünü şuşu karardan kararını tutmayışa kirtseler alın türmege oturtalar. Ve şın magnasında sözlerini şuşu tilge, eytik tatar tiline kirtirge yaramı mı yok mu degen komisyi bulurga teyişindedir. Галимнер шундай комиссия сарат ишләр. Менә бу сүзне кертерәме юкмы? Татарстанда мы? Татарстанда шундый әйбер булсын иде димен. Һәм менә ул вакытта безнең татар теленең саф, татарның милли теленең чисталыгы сакланды.